Сәләмсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Бөек Ватан сугышы эзләреннән. Әтием дә булды Суслон ерда, абыем да булды Суслон ерда. Санкт-Петербург шәһәрендә Сабан туй гөрләде. Урта Бәрәк авылының гади бер көнен Нәсимә ханым Абдуллина аша күзәтербез. Сугыш еллары авыр булды. Театр йылында авыл сәхнәсендә яңа спектакль. Спектакльләр бик халык өчен кирәк. Татар театр бигрәк тә кирәк бу. Бөек Ватан сугышы тәмамланганга 74 ел. Тик без аның китергән афаты, кайгылары хакында сөйләүебезне дәвам итәбез. Безгә тынычлык өчен көрәшкән ул кызларыбызны онытырга хакыбыз юк. Узган тапшыруларыбызда без Мари илендә урнашкан Суслонгер бистәсе белән бәйле вакыйганы ачыклый башлаган идек. Анда Бөек Ватан сугышы алдыннан өйрәтергә дип китерелгән солдатларның җафа чиккәне хакында сүз барды. Битарафлыкка урын юк. Әлеге сюжет эфирга чыгуга шылтыратулар башланды һәм без бу теманы дәвам итәргә булдык. Сүз Лесәнә Садретдиновага. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, хатларыгыз, шалтыратуларыгыз өчен. Алар безне кабат юлга өнди. Бүген дә темабыз Суслонгер. Инде белгәнегезчә, Бөек Ватан сугышы елларында нәкъ менә Мари иленең Суслонгер бистәсендә хәрби хезмәткә әзерлек өчен, телне өйрәтер өчен солдатларны җыйганнар. Әмма ул халык күңелендә, йөрәгендә фаҗига газап булып истә калган. Бүген без Татарстан Республикасы Кукмара районы Ядегәр авылында. Хәсәнова Сония апаларның өендә. Бу сезгә шалтыратырга мин гомерем буе шалтыратасым килде. Бу тема күтәрелмәгәч, Суслон ер турында бернинди дә моңа кадәр сүз булмаган, мин бер каяда әйтә алмадым. Минем әтием башта Суслон ерда булды, Галимов Хәсән, Галим улы 1903 елны туган. Ondan әтиемнән соң абыем китте, яше дә тулмаган, 18 тулмаган. Менә абыем шушы Суслон ерда күргән газапларын абыемның онта торган түгел. Аның хатлары әнисенең бердә әзрәк бәрәңгең дә юкмы соң, нишләп килмисең син минем яныма дип, менә хатлар язды. Abim minим Хасанов Әгъләмҗан, Хәсәнҗан улы, Хәсән улы. Менә абыемның рәсеме. Алар менә шушында эшләгәннәр, шундый итеп азыкны алып килгәннәр, чокырны казытып, бу азыкны салып, кухняны күмеп куялар. Яңадан тегеләргә кабат приказ давай, әнә кискән агачларыгызны ташыгыз. Менә шуны җилкәгә салып, ике солдат, берсенең әйтик алда, берсе артта, теге яктагы булган бүрәнәне тагын күчерәләр. Шул кадәр интеккәннәр ачлыкка. Бер минем абыем гына түгел, Шурадан да монда берәү кайтты. Килеп алып киттеләр ул Шураныкын. Көннәрдән бер көнне абыем шул тәвәккәлләп тамагы ачканга чыдый алмыйча, үзенең өйгә дип кайтырга юлга чыккан. Ананда Волга күпер өстендә утыралар, икенче часовойлар. Күргән уланы шәскә хәбәр иткән, шәскә хәбәр иткәннән моны шул арада килеп алып киткәннәр. Кошалган ул димәк Суслонгердән. Алып моны хәзер бөтен казармадагы солдатларны чыгарып бетергәннәр. Стройга бастырганнар, әйткән сораган инде, син кая барадырың, мин кайтадырың, кая кайтадырың, өйгә кайтадырың, нәрсәгә кайтадырың. Мин әнинең бәрәңгесен, бер табак бәрәңгесен пешертеп шуны ашыйдырым да туйганчы, аннан мин борылып киләдерим.
Эх, сынок, әгәр дә син присяга принимать иткән булсаң, синең яшең тулган булса, менә шушы бөтен солдатлар алдында без сине атадырыйк. Сине без атып үтерәдерик шушында. Абыйыма әле 18 түгел 17-дә тулмаган Ул кабат шунда калган инде. Ул кабат шунда калган. Кабат шунда калып, күрәсен күргән инде ул. Ну, барыбер абыйым аны бу 43-нче елның 13-нче ноябрендә киткән абыйым. Абыйым инде 44-нче елның нидә булды? Җәендә ул фронтта булды. Димәк, ул сугышка китә алган. Китә алды ул. Ул сугыштан хатларны язды. 3 мәртәбә әни диде, 2 мәртәбә наступлениегә кирдем, исән чыктым. Ну, 3-нчесендә чыгармын дип ышандыра алмыйм әни. Безгә инде аның ние менә батырлар шәһәлак булды дип, моның извещениесе килде. Кара кәгазь абыем үлгәннән соң. Абыем 44-тә үлде. Ул Суслон ердан китеп, ondan кутылып, ondan сугышып, үзенең менә вазифасын үтәп, абыем шулай итеп китте. Әтиегез? Әтием башында ул 41-дә үк. Алар 41-нең июлендә киттеләр, 20-нче июлендә түгел, июльдә. Менә шунда сразу барсы опять шулнигә эләккәннәр, Суслонга эләккәннәр. Әти янына әни бер мәртәбә баралды. Аны Кизнер безгә 100 километр ул. Шунда секретный часть, менә әтием шунда эшләде. Әтием 45-нче елның июненә чыккач кына кайтты. Әтием дә булды Суслонгерда, абыем да булды Суслонгерда. Алар икесе дә менә шулай итеп, ну абыем инде соңыннан әле хәтер китабындалар ул. Ул Московский область, Глубоковский район, деревня, село Ермолово, шунда җирләнгән дип язылды. Суслонгердан җибәргән хатлар сакланмыймы? Мин аны сакламадым, чөнки нәрсә өчен сакламадым? Bütün хатларында менә шушы ачтан зарлану булганга. Менә шундагы эшнең авырлыгы, алар шул кадәр авыр. Менә шуның өчен ул хатны мин сакламадым. Әтиегез я булмаса абыегыз сөйләгәне булдымы? Ул корал тоттылар микән? Бер инде корал да тоттырмаганнар, корал да тотмаганнар, учение өйрәтүләр анда булмаган. Әнә шул алар әнә шул урман кистереп, бүрәнә агач яктырып, бутатып, менә шул бер якка өйдертеп, икенче як абиттан соң икенче якка өйдертеп, ул агачларны менә шундый эшләр эшләткәннәр. Ул анда бер нинди дә учение булмаган. Җафа чиккәннәр. Җафа гына чиккәннәр. Ул газап. Ул өйрәтү булмаган ул. Газаплау булган ул. Апрель айы, кояш байып килә, салкын чәкиш. Агынамҗан абыем 3 чыбык кап кайтканда, топыл чыбыкларын шуны утыртты. Менә бу Шомырт Хаҗи бабайныкы, менә бу Алмагач Хөсәен бабайныкы, менә бу топыл нидән ап кайттым. Менә су буеннан, менә бу 3 төрле агач бу. Менә шулар үсте. Бу бит Агынамҗан абый бу. Бу минем абыем бу. Аның янына bir topal чыгып үсте. Аның әйтәм инде, менә абыем, менә булса синең улың. Менә ул Сания апаның абыйсы Хәсәнов Әгъләмҗан утырткан агач, тупыл агачы. Бүгенге көндә ул исән. Гомумән, әлегә безнең хәтердә икән, алар исән. Сүзләребез дуга булып ирешсен. Бакчабызда гөлләр чәчәк атты. Тормышыбыз кебек ямланып, урман күлләреннән аккыш кайтты, сандугачлар килде әйләнеп. Сандугачлар килде, аккыш кайтты. Син кайтмадың киткән җиреңнән, аккыш китәр урман күлләреннән, син китмәссең минем күңелемнән.
Менә шулай Күпмара районының гади генә бер авылында Сония апа Хәсәнова үзенең кадерлеләрен искә алып гомер кичерә. Суслонгер фаҗигасы халык телендә генә түгел, инде гамәлендә дә. 27 июль көнне Арча муниципаль районы башлыгы исеменнән Мари иленең Суслонгер җирендә каберләнеп калган әрвахларга корбан чалдыру оештырылачак. Әгәр якыннарыгызга дугаларыгызны җиткереп кайтасыгыз килсә, рәхим итегез. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Ядегар авылы, Күпмара районы. Узган 2018 елны Санкт-Петербургның Кызыл Гвардия районы белән Татарстан Республикасының Азнакай районы арасында хезмәттәшлеккә килешү төзеп, дуслык күпере салынган иде. Быел милли бәйрәмебез Сабантуй Азнакай белән Петербург арасын кабат якынайтты. Мөһим очрашулар, бәйрәм мизгелләре хакында киләсе видеоязмада. Туган ягыннан ераграк яшәгән саен, кеше милли моңнарын, телен, гореф-гадәтләрен ныграк юксына. Санкт-Петербургта узган Сабантуйга да биредә яшәүче күп санлы татарларны, башкортларны әнә шундый җир-су хисе үзенә тартып китерде. Быел аны үткәрүдә Азнакайлылар да үз өлешен керттеләр. Санкт-Петербургның Кызыл Гвардия районы белән Азнакай районы җитәкчеләренең очрашуы да нәтиҗәле булды. Мәдәни, социаль һәм икътисади өлкәләрдә яңа килешүләр төзелде. Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин, Кызыл Гвардия районы хакимияте башлыгы Евгений Разумишкинга безнең делегацияне югары дәрәҗәдә кабул итүләре өчен рәхмәтен белдерде. Милли бүләкләр тапшырды. Иң беренче узган сәяхәттә яшьләр үзәге, югары технологияле Ржев китапханәсе күрсәтелде. Это обычная традиционная станция самостоятельной книговыдачи, когда читатели могут прийти и самостоятельно взять книги. Аннан алар Сабантуй мәйданына уздылар. Ленинград өлкәсе Всеволожский районының Энколово авылы мәйданында Сабантуйы 30 елдан артык үткәрелә. Бәйрәмдә Ленинград өлкәсе башлыгы Александр Дрозденко, Санкт-Петербург губернаторы вазифаларын вакытлыча башкаручы Александр Беглов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Башкортстан Республикасы җитәкчелеге катнашты. Алар бу бәйрәмнең милләтләр дуслыгын ныгытучы чара икәнен билгеләп уздылар. Удачи, счастья, чтобы все у вас было хорошо и чтобы все у вас получалось. Получайте удовольствие. Санкт-Петербург татар милли мәдәни мөхтәрияте Петербург белән үзара элемтә якташыбыз. Төбәк иҗтимагый оешмасы Советы рәисе Рәис Яркаев инициативасы буенча салынган. Бу Сабантуй миңа милли бәйрәм булганы өчен генә түгел, райондашларым катнашу белән дә кадерле ди ул. Азнакайлылар спорт ярышларында да сынатмадылар. Бил алышуда 100 килограммнан артык үлчәү категориясендә Альберт Мамалимов беренче, Алмаз Хусаинов 3нче урынны һәм аркан тартышуда беренчелекне яуладылар. Табигать та рәхимле булды. Көн узын күктән кояш китмәде. Без исә кояшны артыбыздан ияртеп, Петербурглыларга онытылмаслык бәйрәм бүләк итә алуыбызга куанып, киң басу кырларыбызны, яшел тургайларыбызны, саф чишмә суларыбызны сагынып, ашкынып, гүзәл Татарстаныбызга, йөрәккә якын Азнакайыбызга кайттык дип җиткерә Резида Шәрипова. Динара Хабибуллина, Рамил Исламов, Татарлар, Санкт-Петербург. Сез татарлар тапшырган карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Урта Бәрәк авылының гади бер көнен Нәсимә ханым Абдуллина аша күзәтербез. Сугыш еллары авыр булды. Битте. Театр йылында авыл сәхнәсендә яңа спектакль. Спектакльләр бик халык өчен кирәк. Татар театр бигрәк тә кирәк ул. Бүген безнең өлкәннәребезгә карата иң җитмәгәне вакыт һәм игътибардыр. Елга бер тапшырылган бүләк түгел, игътибар җитми аларга. Сверда өлкәсе Красноуфим районы Уртабаяк авылында байтак кына өлкән яшьтәгеләр ялгыз яши. Балалары шәһәрләргә таралган аларның. Ялларда гына кайтып куандыралар әниләрен. Безнең хәбәрчеләребез әлеге авылның гади бер көнен Нәсимә апа Абдуллина аша күзәттеләр. Урта Бәяк авылында яшәүче Нәсимә Абдуллинаның өен без тиз таптык. Чәчәкләргә күмелгән 2 катлы гүзәл йорт. Ишек алдын зур ташлардан эшләнгән тау һәм ләкләк сыннары бизи. Нәсимә ханымның хуҗалыгы сокландыра. Ул яшелчәләр үстерә, теплицасы да бар. Бик Ватан сугышы башланганда миңа 3 яшь иде ди ул.
ачлыкны тулайым татып үскән кеше башкача булдыра да алмый. Әни менә шуның кадәр генә ипе кисеп бирә, шулай әзләп барыбызга. Ул җитәмени, минем әпи ашасым килә. Апалар олырак булгач ни, алар сорамыйлар. Әни минем туйганча әпе ашасым килә. Кашан ашыйбыз соң без ипене туйганча дип әнидән сорыйм. Әни миңа бер сүз әйтми тышкашып китә. Ул еларга чыга идер инде. Нәсимә ханым туган җирен ташламаган. Мондый шифаханәдә ничек китәсең инде дип көлә. Ул бакча артындагы скамьяда утырып үткәннәрне искә алып, ял итәргә ярата. Русча бик сөйләшергә белмибез, укырга авыр булыр дип укымадым. Лучше әйтәм, мин эшлимен дидем. Шул килеш 14 яшымда 7 классны бетеп, ул вакытта элек колхозда эшләдем. Колхозда акча бирмиләр. Бик авыр яшыйк. Ире Вазыйх белән Нәсимә ханым 32 ел бергә гомер иткән. 2 кыз, 3 малай үстерәләр. Бүген инде Нәсимә ханым бер үзе балаларының кунакка кайтуын зур түземсезлек белән көтә. Зур сөенече, 8 оныгы һәм 8 оныгчыгы бараның. Алар килсә күңелле, конечно. Алар киткәч, шыдап та булмый. Бигрәк авыр була. Була өйрәнеп китәм мин ялгызлыкка. Алар киләләр дә, алар белән жау итеп тора ул семья менә. Күпләр алар. Шулай күпләр, сөенеп торам инде. Без килгән көнне дә ул бер үзе генә иде. Барлык балалары хакында яратып сөйләп чыкты. Алар өчен пешереп куйган кыймакларынан без дә уз иттек. Иң мөһиме бәхет мизгелләрдән тора, алар миндә күп ди ул. Миләүшә Фатхетдинова, Әлфия Габдюшева, Татарлар, Свердлау өлкәсе. Театр йылында авыл сәхнәсендә яңа спектакль «Җирле татарлар» агымдагы ел вакыйгасын шулай билгеләп үтәргә булды. Оренбург өлкәсенең Әсәкәй район үзәгендә драма түгәрәге мәдәният йорты ишекләрен киңрәк ачты. Заманында бу сәхнәдән татар классика әсәрләре куелып, һәм берничә дистә еллар драма түгәрәге эшләми торганнан соң мәдәният хезмәткәрләре әлеге эшкә янәдән алына. Замана темасына куелган спектакль белән хәвәскәр артистлар берничә авылда да булып өлгерә. Мәдәният хезмәткәрләре белән авыл халкын берләштерүче сәхнә әсәре хакында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Уф, теге эт хатын мине үтерә. Терләй ташак валлаһи. Кит албаса шәйләп тикрәшә. Кем ул? Гөлбикәме? Шул иде шул булмайды булсын. Бу чираттагы репетиция. Шунысы үзенчәлекле. Спектакльдә катнашучылар. Барысы да районның татар авылларында эшләүче мәдәният хезмәткәрләре. Пьесаны Зәйтүнә Валишина сәхнәләштерә. Авылларыбызда безнең куялар, әлбәттә, менә аларга район авыл мәдәният йортыннан килеп безнең спектакльдә уйнаулары аларга дәрес. Драматург Наил Гаетбайның пьесасы буенча куелган «Үз хатыныма иләнәм» дигән көлкеле комедия бүгенге кешеләрнең бик җитди проблемасы, каты күңеллелек, битарафлык, бер-беребезгә якыннарыбызга игътибарсызлык турында. Германияга китмейсез икән, кирәкми миңа хәерче кияү. Әйдә кызым, менә дигән шәп кияү табам мин сиңа. Әйдә. Мин Рушаняны сезгә бирмим. Драматург комедияларын тамашачыны көлдерер өчен генә язмый. Аның һәр әсәрендә бүгенге заманның типик көнүзәк проблемасы күтәрелә. Автор шушы күренешнең сәбәпләрен эзли һәм җәмәгатьтәге бу бәләдән үзенчәлекле котылу юлын тәкъдим итә. Үз хатыныма иләнәм дигән спектакльдә тип роль минеке булды. Зәйтүнә апа инде үземнең характерыма туры китереп, шул рольне миңа бирде. Мин инде үзем тормышта да шундый энергичный, шундый акча да яратам, бай кияүләр дә яратам. Менә шулай тормыш ул бит инде тормыштан алынган спектакльләр. Подполковник Сайранов ролен уйнавы бик асат түгел. Аның бөтен тормышы карьерага берилгән. Сонан аңлайынды гаилә кадерлерәк, ел яңадан үз хатынына әйләнә. Заманында Зәйтүнә Валишина ире Наил Валишин белән Оренбург татар драма театрында уйный. Профессиональ сәхнә. Оннан 20 еллап рус халык драма театры түгәрәген җитәкләүдә бу эштә аңа ярдәм итә. Күпләрнең хыялы тормышка ашты. Әсәкәйдә яңадан татар драма театры коллективы торгызылды һәм эшләп китте. Наил Валишинның
эшен дәвам итәргә дип тотындык инде бу эшкә без. Чөнки безнең кешеләребез әсәкәйдәге нигә куймыйсыз менә Наил абыйның спектакльләрен сагынып искә алабыз дип шул этәргеч булды инде. Бу ике милләттәшебезнең тандемы Оренбургдан Әсәкәйгә кайткач та дәвам ителә. Татар драматургларының әсәрләре профессиональ дәрәҗәдә сәхнәләштерелә. Biz Nail белән классикларны да уйнадык бит. Асыл ярны да уйнадык. Әнгамат Набаевның спектаклен ул кайтты. Иң беренче 70нче елларда кайткачтан Оренбургдан ул кайттыны уйнадык. Инде халык шул хәтлек яратып карады. Спектакльдә үз халкына туры килгән рольне уйнау кыен булмады, дип сөйләде хәвәскәр артистлар. Хәлимә ролен башкардым мин бүген. Хәлимә роле бик тыйнак хатын, бик сабыр, гаиләсе өчен, баласы өчен, ире өчен янып яши торган хатын. Менә тормышта да мин үземне шундый итеп күрәм инде. Шуңа күрә бу роль миңа бик якын булды. Үземнең кешеләр булгачны оялырмын дип уйлаган идем. Юк, үземнең авылда наоборот асатрак булды миңа уйнарга. Ике төп иҗатташ театр һәм тамашачы арасындагы диалог барып чыкты. Режиссер һәм актерлар, һәрбер хезмәткәр. Бер сүз белән әйтсәк, спектакльне әзерләүдә катнашкан һәркем үз асыл максатына тулаем иреште. Тамашачыларның рәхмәт тулы йөрәкләрен чиксез шатлык хисләре белән тутырды. Шады, әйбәт уйнадылар. Минем киленем уйнады главный рольдә. Авылларга шундый спектакльләр кирәк, частрак булсалар әйбәтрәк була, конечно. Халык бик довольны булып кайтып китте. Тагын шулай килегез диделәр. Татар телен саклауда театр зур роль уйный һәм бу жанр үскәннән үсәргә тиеш, дип саный татар теле сагында торучылар. Беренче спектакль комедия булса, икенчесе драма булыр дип өметләнә. Куючылар да, уйнаучылар да. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Киләчәктә дә хәбәрләшеп яшәргә язсын. Сау булыгыз.